Şundan belirleyin de bu центр цивилизации. Фәрит Мөхәммәтшинең Буага сәфәре шикәр заводы паркыннан башланды. Монда агачлар утырттылар. Хәтер бакчасы акциясе Бөек Ватан сугышыннан кайту насыйп булмаган якташлары истәлегенә багышлана. Парламент рәисе районның үзәк хастаханәсе белән дә танышты. Капиталь цикләндерүдән соң монда гериатрия кабинеты ачылган. Анда өлкән яшьтәгеләрне дәвалау өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Бу безнең аппарат подвес специальный, җири алмый торган больнийларга беренче адымнар шуның белән ясарга өйрәтәбез. Зур киңәшмәне башлаганчы районның фермерлары үз мәшгульләре янына бардылар. Фәрит Мөхәммәтшин һәрберсе белән шәхсән аралаша. Как с реализацией? Наил Гыйльметдинов үзе үстергән суган һәм чебиләрен Буада да күрше районнарга да сата. 20 мең баш чеби үстерә. Быел санкцияләргә бәйле рәвештә кыенлыклар булган, тик район ярдәме белән хәл иткәннәр. Татарстанның бер тисвирнысы белән сөйләшеп биреп, оннан йомыркаларны быел Татарстаннан алдык йомыркаларны. Алдагы елларны мин һәр елны Мәскәүдән кайтардырам. Анда безнең чешский, голландский төрле йомыркалар кайтардырам. Но быел йомырканың бәясе былтыр без алсак 27 тәңкәдән, быел уже 62 тәңкәгә менде. Буа кулланучылар берлегенең төп юнәлешләренең берсе ипи пешерү. Буа икмәк заводы узган гасырның уртасында барлыкка килгән. Хәзерге вакытта 42 төрле продукция тәкъдим ителәр. Соңгы вакытта менә шушындый ипиләргә ихтыяҗ арткан, аларны кабак, кунжут, көнбагыш һәм җитен ырлыклары кушып ясыйлар. Киңәшмәнең Буада уздырылуы юктан түгел, ел сайын районның икътисади күрсәткечләре яхшыра. Бүгенге семинарны үткәрү урыны итеп безнең район сайланган, мин моны зур дәрәҗә дип саныйм. Хотя саны белән кими, яше белән ылгая, авылда яшәүче халык. Ләкин менә шушындый оештыру сәләте белән моторны иттереп эшлибез. Былтыр Татарстанда 2 миллион тоннадан артык ашлык җыелды. Кырлык булуны исәпкә алып, бу уңыш технологияләр нәтиҗәсе ди Фәрит Мөхәммәтшин. Санкцияләргә карамастан, илдә азык-төлек белән тәэмин итү мәсьәләсе югары дәрәҗәдә оештырылган. Ел сайын кече фермер хуҗалыкларына ярдәм итү өчен 2 миллиардтан артык сум акча бүлеп бирелә. Гомумән агросәнәгать комплексына 13 миллиард сум ярдәм каралган. Әмма барлык районнарда булганны файдалана белми. Уважаемые фермеры, прошу вас активнее заявляться во всех действующих грантовых программах. Очень обидно, у меня есть справка, даже из тех 8 районов, которые здесь приглашены, очень большой разброс участия. Биргәнне дә ала алмыйлар. Быел Камыт тамагы, Яшелүзән, Тәтеш, Югарыслан, Койбыш һәм Апас районнарында сыерларның баш саны кимегән. Яшелүзән белән Югарыслан районнарында соңгы 2 елда бер мини-фермада төзелмәгән. Апас, Югарыслан, Шүпрәле, Яшелүзән, Койбыш, Камыт тамагы, гомумән Көнбатыш районнарының күбесендә авыл халкыннан җыела торган сөт бәясе республиканың уртача бәясеннән түбәнрәк. Чтобы повысить интерес содержания коров, важно... Халыкны сыер тутарга кызыктыру өчен продукцияны тапшыру бәясе дә әйбәт булырга тиеш. Шул очракта кеше хәтта субсидия көтеп тормаячак. Авыл хуҗалыгы товарларына ихтыяҗ артканнан арта бара. Район башлыклары сөт бәясен 30 сумнан да кимрәк алмауны контрольдә тотарга тиеш. Моның өчен кооперативлар да ярдәм итә ала. Мин дә үземнең җомгаклау сүземдә мөрәҗәгать иттем. Кайткач районда менә шулай итеп без республикада җыган кебек җыелышып, тагын бер кат сөйләшегез. Тагын нәрсә эшләргә була. Заманалар җиңел түгел. Тагын нинди мөмкинлекләр табырга була авылда яшәүче халкыбызның дәрәҗәсен күтәрергә. Бу очрашуда хуҗалык җитәкчеләре уртак проблемаларны барлады. Әйтик, чебешләр өчен субсидияны кире кайтарырга, эшен башлаучы кооперативларга ярдәм итәргә, авыл хуҗалыгы җирләрен файдалану мөмкинлеген җиңеләйтергә тәкъдим итәләр. Бу районыннан Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.